матур аястаңнарында, жанға рәхәт иділ ярларында, Шәх Жәмәл демейләш яфрағында, Илмаялар гүлләргәндә, Кышлар сайрай, яшел куакларда, Ешел матурлыгы турында, Кышлар сайрай, яшел куакларда, Ешел матурлыгы турында. Минем хәлләремне минем хисле, идел дулкыннары тилитесле, алкан идел өзі тәлитесле, минем белән серләш булуны, кышлар сайрай, яшел куакларда, ешел матурлыгы турында, кышлар сайрай, яшел куакларда, ешел матурлыгы турында. Яш егетләрдә килгән Түбәтәй белән. Хамид, әйдәгез тагын кыз Түбәтәй белән. Җәмәгать, Түбәтәйлеләр арасында 86 яшен тутырган Ханов Җәмәгать, 86 бүгенге көндә 86 яшен тутырган Ханов Габдәхәт абый да бар. Ул бүген мәйданның иң өлкән кешесе. Әйдәгез аңа иң өлкән кеше буларак та бүләгебезне тапшырыйк әле. Түбәтәйле дә ул. Кышларның бәхете канаты бары була, гомернең асылын аңлагыз, яраткан ярларсыз калмагыз, бар дөнья утында янығыз, ялгызлык утында янмагыз, гомернең асылын